Хәерле көн, исәнмесез, матур булсын көнегез. Сезнең алда чыгыш ясыйм, Вафира Майбула мин, Яңа Савин районының 208 балалар бакчасыннан. Хәзер мин сезгә үзенең нәсел шәҗәрәсе белән таныштырып китәм. Минем әтием Фердинат, дүртенче буын умартачысы. Умартачылык серләрен аңа Илсур бабам өйрәтте. Илсур бабам ауда хайваннарның табибы булган. Ул аларны бик яратып дәвалаган. Илсур бабамның әтисе Мансур бабам да умартачы булган. Аның медальләре һәм орденнары бар. Хәтта Мәскәү журналында аның турында басмалар чыккан. Мансур бабамның әтисе Нурмөхәммәт бабай сугышта катнашкан. Дошманнарга каршы көрәшкәндә бик авыр яраланган һәм кире авылына әйләнеп кайткан. Ул авылда чыктырмаган, ул каравылчы булган һәм умартачылык эшен башлап җибәргән. Шуннан безнең умартачылар нәселе башланып киткән. Нурмөхәммәт бабамның әтисе Вафа бабай булган. Минем фамилия шуннан килә. Вафа бабамның әтисе Сафа бабай булган. Әтиемнең нәсел башы Тәтеш районына барып тоташа. Тәтеш шәһәре Идел елгасының иң бөек ярында урнашкан. Тәтеш районының табигате матурлыгы һәм искиткеч биналар санының күплеге таң калдыра. Монда типография, урман хуҗалыгы, авыл хуҗалыгы техникумы, Казан вертолет заводының филиалы. Монда күренекле кешеләр туган. Гыйлем Кабай, химик, Ильяс Фәйзуллин, татар рәссамы. Яруллин Султан, атказанган СССР тренеры, сынка ату буенча Тәтеш мәктәбенә нигез салучы. Яхья Халитов, татар әдәбиятында зур эз калдырган галим. Бүгенге көндә дәү әнием Тәтеш районының Кече Әтрәч авылында яши. Минем аның янына кунакка кайтырга бик яратам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ак чәчәкләр кебек кар ява. Хәтерләде ямьле май кисем. Көмеш чәчә аткан тугайда. Йөргән иде икән үткисем. Көмеш чәчә аткан тугайда. Йөргән иде икән. Аерылды төрле якларга. Шулай да иркәм гел истә. Авыстырмам аны якынма. Ә шулай да иркәм гел истә. Авыстырмам аны якынма. Араларда озын юллар бар. Барыр идем дә бик тормый. Күрешергә ничә еллар бар. Ничек түзәрмен шул сагынмый. Ширгә ничә Ничә еллар бар.